Әссәламүгаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле мөселман кардәшләр, кадерле дусларым! Бүген мин сезгә Марат Кабиров язган бик матур шигырьне укып ишеттерәм. Ул Әнгам Атнабаевка багышланган. Син гомерең буена җилләргә каршы бардың. Изүләрең һәрчак ачык иде. Хәтта галстук та тага белмәдең бит. Шагыйрьнең сеңлесе, Башкортстанның халык артисты Зинира Атнабаева сүзләреннән. Җил-давылга каршы барма, диделәр, тыңламадың. Син җилләргә каршы истең, җаныңны моңга манып. Изүләрең ачык иде, галстуклар такмадың, син галстукка капланып яшәргә яратмадың. Ә бит җилләр бик тә усал, аяусыз чаклар иде. Галстуклар таккан булсаң, ул бәлки саклар иде. Җан өшеткеч җилләрдән дә син бары көлә идең. Үпкәләреңә салкыннар тиярен белә идең бит, тиярен. Белә идең. Җилләргә каршы барулар ул, бәлки, ялгышудыр. Шушы җилле ялгышулар шагыйрьләр язмышыдыр. Халык чагыла шагыйрьдә, шагыйрьләр үлемнәрдә, Пушкиннар дуэльләрдә, ә Тукайлар үпкә белән каршы барып җилләргә. Җилләр ачы. Халкыбызның үзәген кисә җилләр. Шуышканнарга җил тими, бөектән исә җилләр. Шигырьне Гүзәл Яппарова укыды. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.